Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Сезнең игътибарыгызга Бүтән дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясе берлегендә чыгарган Ихлас балкыш тапшыруын тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз Башкортстанның атказанган артисткасы, күпләрегезнең яраткан җырчысы, искитмәле шибәр ханым Гүзәл Әхмәтова. Исәнмесез, Гүзәл? Исәнмесез. Рәхмәт бүген безнең белән булганыгызга. Без сезне күрергә бик шатбыз. Кәефләрегез ничек? Кәефләр әйбәт, рәхмәт чакыруыгызга. Кәефләр бик әйбәт. Бу карантинга карамастан диясем килә, концертларыбызны туктатып торсалар да, барыбер дә кәефебезне төшермибез, шундый күтәренке кәефле яшибез без. Гүзәл, менә бик актуаль темадан башладык әле без сүзне. Чынлап та, менә шушы карантин вакытларында, җәй айларында концертларыгыз булмый торган араларда нәрсәләр белән шәхсән сез үзегез шөгыльләндегез? Яңа җырлар яздырдым, яңа җырлар тупладым, клиплар төшердек. Гомумән бик матур булды бит менә җәйдә, көздә шундый, мондый көзнең булганы белмим, бик озак андый көзне күргәнем юк иде минем. Шундый чын мәгънәсендә алтын көз булды. Клиплар төшердек. Без инде менә концертлар белән йөргәндә бит инде җырларны яздырып, клипларын төшерергә өлгермидер инде. Гомумән гел концертлар белән йөргәчтен диясем килә. Җәй матур булды. Көз шундый, чын мәгънәсендә алтын көз булды. Шундый матур чакларда без инде яңа клиплар төшереп, яңа җырлар яздырып, шулай илһамланып яшәдек әле бу айларда. Димәк, сезнең өчен бу пандемия чоры үзенә күрә бер уңышлы, җимешле вакыт булган диясез. Әйе. Концертлар белән йөрергә ярамагач инде бүтән яктан, позитив яктан ниндидер уңайлы якларын табырга тырыштык. Ярый, бик яхшы бит бу. Шуннан менә концертлар сүзе чыккач тагын бер соравын бирми калмыйм әле. Менә тамашачыларыгызны сезнең карасак, әйме, сезнең шул кадәр төрле яшьтәге кешеләр, җыр, моң яратучы кешеләр, яшьләр дә бар, балалар да бар, һәм әлбәттә зур яшьтәге, олы яшьтәге апа-абыйларыбыз да бар. Менә ул концертларга ничек уйлыйсыз? Ни өчен сезнең аудиториягыз шундый киң? Нишләп шулай киләләр сезгә? Аудиторияга килгәндә, Гөлшат, беләсеңме, мин инде күптәннән башладым бит инде. Быел менә бу август айында зур сәхнәгә чыгып, профессиональ рәвештә диясем килә, профессиональ сәхнәгә аяк басуыма 21 ел булды. Һәм инде элек, менә ничек дип әйтим, 18-20 яшьлек чакларымда минем концертларга күбрәк минем әбиләрем йөридер. Яшьләр минем концертта, үзем яшь булуга карамастан, яшьләр минем концертымда бик күп түгелләр. Менә еллар барышында, еллар арта, иҗадым арту белән яшьләрдә барлыкка килде диясем килә, һәм инде менә бүгенге көнне күпчелек минем концертларымда яшьләр. Ул инде белмим, җырга караганда микән, бүтән төрле юнәлеш алдым микән инде, анысын әйтә алмыйм. Но кем булса да минем концертларда, минем яраткан әбиләремме, минем яраткан апалар, абыйлар, яшьләремме, егетләр, кызлармы, мин барысына да шатман. Алар барысы да минекеләр диясем килә. Бәлки сезнең чынлап та менә аудиториягызның шундый киң булуы, әйме, төрле яшьтәге кешеләрнең йөрүе сезнең ихласлыгыгыздыр. Сез әйтәсез, барысына да шатмын дисез. Бит халык аны сизми калмый. Шулайдыр инде, ничек дип әйтим, теге гомумән тормышта бер төрле булып, сәхнәдә икенче төрле булып булмый миңа калса. Син ничек шулай барга кирәктер миңа калса инде. Дип уйлыйм мына мин үземчә. Шуңа тормышта мин инде, сәхнәдә дә мин шундый. Минем кайбер чакны үземне тиргәп тә куям, шул кадәр туры сүзлемен дип, кайбер чакны уйламыйча әйткән әйберләрем дә бардыр диясем килә. Артта калдырмыйм инде, ничек бар? Турыга. Халык та шуны сизәдер инде, бәлкем шушы халыкка турылык кирәктер диясем килә. Турылык, дөрестлек. Дөрестлек, әйе. Чөнки халык бит инде күп чакны алдактан арып та киткәндер мөгаен. Ул бит инде чынлап та. Тагын алдак дигәннән, тагын бер провокационрак сорау бирим әле Гүзәл сезгә. Менә фонограмма дигән нәрсәне концертларыгызда еш кулланасызмы? Юк, фонограмма менә ничек дип әйтим икән, кайбер чакны оператор миңа әйтә, ширлисең бит, эшлисе бар бит әле, концертлар бар бит әле. Хут бүгенгә бер-ике җырыңны кертик әле. Юк, мин анда хәзер уйлап торам. Кайчы чакны күтәргән микән микрофонны, әллә төшерим микән, кайчан җырлый башлыйм әле. Юк, минем өчен ул, мин анда калтырап, наоборот, ничек дип әйтим, тавышымны югалтырга мөмкин дим. Шулай теге переживать итеп басып торып дип, ничек бар, шулай җырлыйм. Но гомумән дә нык итеп ширләсәм дә мин халыкка әйтәм. Сез инде мине гафу итәрсез, шулай җырлыйм, ничек бар, шулай җырлыйм. Дип, фонограмма ул беләсезме кайчан булырга мөмкин? Менә съемкаларда,
яңа ел съемкаларында мына гомумән отдельно аудиторияда телевидение өчен төшерелгән телеканаллар төшерелгән концертларда анда булырга мөмкин. Чөнки анда берничек тә туры тавышны, тере тавышны алар туры итеп китереп чыгара алмыйлар. Һәм ялгышмасам зур стадионнарда концерт куйганда шулай ук тавышны тотып булмый. Анда да юк, анда да үземнең тере тавыш белән җырлыйм. Анда да җырлыйсыз. Анда да тиргәшеп булса да, әйтсәләр дә тавышың хәзер бит туда-сюда йөри дисәләр дә, юк, ничек бар анда җырлыйм. Әмма ләкин вот съемкаларда анысын инде берсенә дә яшерен батырын түгел. Инде кадерле тамашачылар, без аңладык Гүзәл Әхмәтованың сез ни өчен Гүзәл Әхмәтованы яратасыз икәнне. Чөнки Гүзәл Әхмәтова сезне алдамый. Чын дөресен җырлый, ничек бар шулай җырлый. Һәм Аллага шөкер шулай бит. Гүзәл, ярар. Менә инде татар эстрадасына тагын килгәндә, менә сезнең гомумән иҗатыгызга итәгез кайтыйк әле. Татар эстрадасы аңлашыла киң һәм широкий. Шулай да менә сез үзегезнең, менә сезнең соңгы җырларыгызны тыңлап чыктым. Күпчелек эстрада җырлары. Гомумән сезнең өчен нәрсә ул татар халык җырлары һәм сез халык җырларын гомумән җырларга яратасызмы? Яратам, әлбәттә, концертларда да гомумән җырларга тырышам. Гайса җырын җырладым, Рамай җырын. Акапелла диләр ахрысы. Акапелла. Шуңа нидер аерым урын алып тора, бик яратып җырлыйм. Минем әнием дә җырлый, шул әниемнән киләдер. Әниемнең әние, Раушания, Буранбай җырларына, шушы Рамай җырларын бик яратып җырлаган һәм инде ничектер миңа да шушы мәхәббәт халык җырларына күчкәндер дип уйлыйм. Аңлашылды. Әниегез дигәннән сез тумышыгыз белән Әлшәй районыннан шулай бит? Әлшәй районы Кыпчак авылы, укытучылар гаиләсендә туганмын. Әнием, әтием, ике бер туган апам, барысы да укытучы. Әнием ягыннан бөтенесе укытучы. Безнең укытучылар династиясе дип әйтим инде. Ну, мин белмим инде кызганычка каршы микән инде. Ничек дип әйтим. Ну, мин укытучы түгел. Мин җырчы, җырчы профессиясын сайлаганмын. Гомумән әйтәсем килә, мин режиссер, мин театраль режиссермын. Аңлашылды. Менә интернетта сезнең биографиягызны эзләгәндә шул мәгълүматкә тап булдым, чынлап та сез режиссер икән. Интернет дигәннән шулай ук кадерле дуслар, интернетка ышанмаска киңәш итә Гүзәл, чөнки аның турында бик күп ялган мәгълүмат язылган икән. Шулай бит Гүзәл, әйтегез. Шулай. Бер ахиратым звонит итеп шалтыратып әйтте дә инде. Син үзеңне интернетта укыганың бармы ул интервьюлар? Нинди интервьюлар бирдең син? Мин әйтәм, мин гомумән интернетта укыганым да юк, интервьюда ул хәтлек биргәнем юк. Синең шәхсән тормыш, мәйтәм шәхсән тормышны бөтенләй дә сөйләгәнем юк иде. Һәм инде менә белмим инде бу ихлас тапшыру беренче булыр микән инде? Сөйләп үтим инде. Әйтәсем килә, интернетта үзем турда укып уштан яздым диясем килә, ул Америкада яшәгәнмен, әллә кайларда да яшәгәнмен, әтием дә минем Америкада яшәгәнмесең, әллә кемнән баланы да тапканмын. Әйтәсем килә, анда инде язылган кызын тапкан Руслан Давлетшиннан дип. Бу дөрес түгел. Ялган сүз. Баламның үз әтисе бар, кияүгә чыгып, бала таптым. Әтисе Рәфис, баламның исе Амалия исеме. Шатланып бетә алмыйм, кызымны бик яратам. Шуның өчен әйтәсе килә, интернетта нәрсә язылган, бик үк хөрмәтле тамашачылар, ышанып бетмәгез әле. Менә ничек дип әйтим, хәзер инде Instagram вакыты, сорауларыгыз булса, директ бар, языгыз, барысына да ничек дип әйтим, ничек бар, шулай җавап бирәмен. Туры җавап бирәм. Туры җавап, Рәхмәт. Менә кызыгыз дигәннән тагын бер соравым. Амалияны сез яңгышмасам татар телендә аның белән сөйләшәсез шулай? Теле камил генә булып татар телендә ачылып килә дип ишеткән идем. Татар телендә, Сөйләгез әле, ничек ул шәһәрдә түгел әле, бүгенге көн вазгыятендә, менә тел бетә дибез бит инде, авыр дибез бит инде, баланы татар теленә өйрәтү ничегрәк соң ул? Беләсезме, ул безнең әлеге вакытта балалар садикка йөрми. Шуның өчен ул инде анда барса кирип китәчәк урыс теленә диясем килә. Үз телен белсем, ул инде безнең татар телен генә түгел, башкорт телен дә белә. Татар телен, башкорт телен, шулай ук рус телен дә белә. Но без өйдә татарча сөйләшәбез. Ансы дөрес. Бүтән сүзләрне тура китереп, ул только татарча сөйли. Безгә бер шулай безнең танышыбыз килгән иде. Утка дигәне, юк ул утка түгел, үрдәк. Бу нинди бала булсаң, бүтәннәргә бу үрдәк дисәң, какая нинди үрдәк, это же утка дияре бүтән бала ди. Шуның кебек ул үзенең телен бик әйбәт белә диясем килә. Әтисе татар,
мишәр. Шуңа Чықылдап тұрған татар. Чықылдап, өзі де кықылдап қана тұра енді ол балам. Біз енді ол қаты кықылдап та сөйлешмейбіз бұға енді. Ну, қуандыр енді deyasım келе, ол мына біздің шулай шын татарша кықылдап тұра енді малай. Татар тілінде сөйлешеміз. Ярар бик яхшы. Шулай да менә әлегә сез кызыгызның мөхите бар. Ул гаилә мөхите. Шулай бит. Җәмгыятькә чыга башласа бит инде ул тел югала кебек. Шулай бит. Менә күпчелек, менә һәрхәлдә минем танышларым күпчелегенең 99% балалар диергә 90% булсын ди ярый. 99 ук булмый гал, бигрәк пессимист рәвештә. 90% чынлап та менә шәһәрдә татарчада, башкортча булсынмы белмиләр бит. Белмиләр, әйе, чыннан да шулай. Ничек уйлыйсыз Гүзәл? Менә бүгенге ситуация, менә бер 20 елдан ничек булырсың татар эстрадасы өчен бу еларлык хәлгә китермәсме соң? Ну, ничек дип әйтим икән инде. Ул инде хәзер үк еларлык хәлгә килеп җитеп килгән кебек менә безнең өчен. Мин инде чагыштыра әйтәсем килә, безнең Башкортстанда гомумән, безнең Уфабызда ул әзрәк урыслашып киләбез, чыннан да шулай. Әле ул менә Казанга барсаң, шиктер әле ул татар телен ишетергә була, диясем килә. Менә шушы ук бездә дә шулай булсын иде. Менә мин шундый уйлар белән яшим, гомер буе җырлап йөреп тә булмас дип тә уйлыйм. Шуның өчен мин инде юрист белемендә алдым, академияны бетердем диясем килә. Әмма ләкин бүгенге көндә менә минем шундый зур теләгем бар, ниндидер мәктәп булдыру, шушы талантлы балаларны шын татар, башкорт телендә ничектер менә шушы дәресләрне алып барып, ниндидер специалистларны привлекать итеп, булсын ул вокал ягыннан, мен үзем актерское мастерство, театраль ягыннан булсын, хореография ягыннан булсын, ниндидер специалистларны туплап, шушы балаларны кайдадыр менә шөгыльләндерәсем килә. Безнең үзебезнең Башкортстанда бик күп талантлы балалар, кайда барырга белмәгән балалар да бар. Менә шунда ничектер шушы телне бәйләпме, үз телләрен онытмасыннар дип, урыс телендә сөйләшкән баланы да, шушы бала безгә килсә ала берсе татар телендә матур иттереп җырлап сөйләшергә өйрәтергә дигән менә уйлар әле минем башта йөри, чыннан да. Ничектер менә шуны тергезеп җибәрәсем килә. Менә фикер яңгырады. Ул барыбер кешеләр ишетәчәк әлбәттә. Амин. Менә теләкләре өчен анда бик матур, бик изге. Дәвамлы булсын. Амин. Тормышка ашсын. Тормышка ашсын, чыннан да. Сезгә бер ярдәмчеләр булып, бергә шулай эшләргә язсын. Амин. Менә гүзәл җырларыгызга тагын әйләнеп кайтсак, сезнең иң популяр дип саналган җырыгыз нинди? Интернетта мәгълүмат бар. Әлеге дә баягы минем хәзер сезнең үзегездән сорыйсым килә инде. Ну, Сезне Гүзәл Әхмәтова әйткән, халыкка таныткан җыр бармы ул? Бар дип уйлыйм. Мине дә әйтәсем килә, әле минем иң мөһим, иң тормышымда булган главный диясем килә, җырым җырланмаган кебек әле һаман да. Әмма ләкин әйтәсем килә, андый җыр бардыр. Элегрәк концертларга килгәндә дә әйтегез әле, аккаеннар, сабылыгыз аккаеннар киләме икән дип сорыйлар иде. Җыр исеме. Кайбер чакта Гүзәл Әхмәтов дип та түгел, сабылыгыз аккаеннар киләме икән дип сорыйлар. Дәҗәнең кебек. Ну, шушы сабылыгыз аккаеннар дип уйлыйм. Варис Акбашев сүзләренә үземнең якташым Урал Рашитов иҗат иткән сабылыгыз аккаеннар җырыдыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә дә ул инде бу концертта искербетте инде җырламасман дисәм дә, барыбер берәр хат килеп төшеп булса да, записка язып булса да, барыбер шушы җырны җырлатып куялар. Бу җыр төшеп калганы юк. Кадерле тамашачылар, әйдәгез шушы җырның өзеген тыңлап үтик әле.
Ярый, сау булыгыз Аккайыннар, ансы аңлашылды. Гүзәл Әхмәтова брендын эшләргә ярдәм итүче җыр дисәк була инде. Бүгенге көндә, Гүзәл, сезнең күңелегез ниндирәк җырларга ята, ниндирәк стильдә иҗат итәсез сез бүген? Без инде ничек дип әйтим, заман үзенчә үз кануннарын, үз законнарын безгә диктовать итә инде, нишләтәсең, шулай бит. Тормыш үзгәрә бара, җырлар да үзгәрә бара, юнәлеше дә үзгәрә бара. Кайбер чакны әйтәләр инде, шушы западный манерга кирип киттегез инде, шушы җырлар белән җырлыйсыз инде дип. Ну, бүген көндә без бит халык өчен эшлибез. Халыкка нәрсә кызык, нәрсә кирәк, шу шәйберне, ничек дип әйтим, бергә сөйләшеп, аралашып, концертларда да без сөйләшәбез, эшләргә тырышабыз. Нәрсә халыкка бүген көндә кирәк дип. Әмма ләкин үзебезнең дә уй-хисләребезне, тойгыларыбызны онытмыйча, нәрсә үзебезгә якын, шундый җырларны җырларга тырышам. Гомумән үземә килгәндә, әйтәсем килә, ул инде минем күңелемә ятмаса, әле бул бит әле, моны яшьләргә кызык бит әле, шуны гына җырлыйм әле дип кенә дә мин җырлый алмыйм. Ул минем йөрәгемнән үтмәсә, мин аны әлбәттә җырлый алмыйм. Шуның өчен шулай подбирать итәргә тырышабыз. Миңа да хуш килгән, халыкка да ошаган юнәлештә җырларны җырларга тырышабыз. Һәм нәкъ шундыйларның берсен без сезнең белән хәзер тыңлап үтәбез. Barısı sizille yürekteki mehabbetini unutup bulamay dizgene. Kili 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 yanıma, kili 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 yanıma, yüreğimine yandırma, yüreğimine yandırma. Kili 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 yanıma, kili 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 yanıma, yüreğimine
сулансын, әзірек сулышын аласын. Біздің сүйу ике орада, сір болып қына қаласын. Келе, келе, келе яныма, келе, келе, келе яныма, ерегіміне яндырма, ерегіміне яндырма. Келе, келе, келе яныма, келе, келе, келе яныма, ерегіміне яндырма, ерегіміне яндырма. Келе, келе, келе яныма, келе, келе, келе яныма, ерегіміне яндырма, ерегіміне яндырма, ерегіміне яндырма, ерегіміне яндырма. Гүзәл, менә иҗат бит инде ул бер кешенең генә эше түгел. Ул төркем эше, команда эше. Җырның сүзләре дә кирәк, музыкасы да кирәк. Кемнәр белән сез тандемда эшлисез? Ой, андый композиторлар бик күп диясем килә. Соңгы арада бик тыгыз эшләп алдык Раил Өметбаев белән, Зифа Нагаева белән, Наил Шәймардановның җырларын җырлыйм. Альфред Икшембетов һәм бик шутнап китсәң күпләр. Һәм шулай ук менә минем белүемчә бу сезнең тапшыруыгыз, ихлас тапшыруы чыга Туган теле телеканалында. Һәм инде шушы телеканалның генераль директоры да бит шундый ихлас иҗат кешесе Азат Вахитов. Аның белән дә бик күп җырлар иҗат иттек. Язгы вальс, сандугач, яңа җыр менә ул миңа тәкъдим итте. Алла бирсә, яңа елга хәтлек шушы җырны өлгертеп тамашачыларга тәкъдим итәрбез дип торам. Амин. Алайсаң, тамашачыларыбыз менә яңа күчтәнәч сезне көтәчәк икән, яңа җыр. Клипы булачакмы, Гүзәл? Алла бирсә, Клип белән бергә Алла бирсә, аңлашылды, димәк. Яхшы. Гүзәл, менә без тапшыруыбызны башлаганда мин сезгә моң темасына беренче сорау биреп үткән идем. Һәм шушы темага тагын кайтасым килә. Сезнең бит инде тавышыгыз табигый моңлы, көчле буларак булмакта әйтелгән. Буш сүзләр түгел әлбәттә. Аны сезнең тамашачыларыгыз исбатлый. Халык җырларына карашыгыз киләчәктә, сез әйттегез инде менә җырладым, җырлыйм һәм җырлаячакмын дидегез. Шулай да менә халык җырларында моң төшенчәсе әлегә дә баягы шушы тамашачыларга кызыклы буламы, булырмы киләчәктә, ничек уйлыйсыз? Мин уйлыйм булар дип. Ул бит менә беләсезме, халык җыры булгач, ул теге ничектер кайбер кешеләр уйлый, эй, сузалар да сузалар, нәрсәдер сузалар, сузып җырлыйлар дип. Ул җырны бит матур иттереп тә җырлап була. Барысында да әйтмим, теге ремикс эшләп, дэнс андыйга түгел, әлбәттә, халык җыры ул, халык җыры булып калырга тиеш дип уйлыйсым килә. Но менә әлеге дә баягы яшьләр турында сөйлибез. Еракка китмәсеннәр иде, урыслашмасыннар иде дип. Бәлки менә шундый җырлар аркылы да матур иттереп эшләп, ниндидер күңел белән бирелеп эшләп диясем килә, шушы җырларны чыгарып, аларга заинтересовать итәргә кирәктер менә, кызыксындыру уятырга кирәктер дип уйлыйм. Шушы җырларны яңартып, матур иттереп җырлап, яңадан үзебезнең эстрадага кайтарып, менә югалып калмасын иде шушы халык җырлары дигән фикер миндә. Мин сез белән килешәм, аннан да бигрәк чит илгә киткән, чит илдә яшәгән якташларыбыз да инде күптән Русиягә кирип тә йөрмәгән якташларыбызның күбесе менә шушы генетик код дигән нәрсә саклана бит кешедә. Шулай. Алар менә шушы татар моңын ишеткәч, ничектер реакция бирәләр, менә шул җырларны тыңлагач, моңланалар, елыйлар ешкына. Шулай, без инде менә чит илләргә барганыбыз бар, концертлар белән барганда, гомумән чит төбәкләргә барганда, үзләренең туган якларыннан киткән кешеләргә ул синең ниндидер биюле, ниле җырларың түгел,
Менә гомумән шушындый халык җырлары, күңелгә үткән, шундый сагышлы җырларны көтеп утыралар. Әниләрен, әтиләрен, туган якларын сагынып елап утыралар күпчелек. Чыннан да аларга күбрәк шундый җырлар кирәк. Шулай. Гүзәл, менә әни, әтиләрен сагынып дисез бит инде. Сез үзегезнең әни, әтиегез бүгенге көндә исәнме? Аллага шөкер, исән, барысы да әйбәт. Әй, озын гомерләр булсын гына дип торам. Әйе. Менә әниегез гомер буе җырлады, укытучы булды һәм шулай ук җырлады дисез. Сезнең уртак тандем белән эшләгән берәр җырларыгыз юкмы? Уртак тандем, минем әни җырлар яза. Хәтта Чыннан да сүзләрендә яза, көендә яза, әниләрнең гомерен озайтыйк, сөю уты. Шутнап кетсәң бик күп. Әле дә, менә мин әйтәм инде, әнем әйтәм, минем туган көн җитеп килә, син миңа җыр бүләк ит. Дип, инде хәзер озадачивать итеп куйдым. Заказ биреп куйдым. Хәзер Аллага шөкер, уйлый, яңа җырны көтеп калам инде мин аннан. Көткән ярым, соңгы җырым көткән ярым да әниемнең җыры. Шуңа әниемнең җырларын бик яратып җырлыйм. Әйтәсем килә, безнең инде әнием генә безнең гаиләбездә язмый, ике туган абыем Ирек Сакаев та җырлар яза. Шулай яратып җырлыйм. Гомумән инде аның бәхеткә урармын җырын, ничек дип әйтим, яшьләрдә кызыксыну уяткан, яратып тыңлаган җырлары. Минем инде танышларым әйтә, безнең 3 кызыбыз, өчесе дә урыслашкан, әлеге дә баягы, татар телен аңламыйлар, татар җырларын тыңламыйлар. Әмма ләкин кайтканнар да әйтәләр ди: "Мам, мы такую красивую песню нашли. Аптырап киттем, синең җырың тыңлап йөриләр" ди. Әйе, шушы бәхеткә урармын. Шуның өчен абыемның да җырларын бик яратып җырлыйм. Һәм инде менә көтәм икесеннән дә, белмим инде бүләк кирәкме, җыр кирәк дидем. Җыр бүләк димәк. Гомумән әнием турында әйткәндә, ул инде мине 2 яшьтән сәхнәгә бастырган кеше бит. Үзе белән алып чыгып, мин инде 2 яшьтән сәхнәдәмен. Шуның өчен гомумән бу дөньяда мин әнием минем өчен иң мөһим кеше һәм инде белмим, үземнең мәхәббәтне әйтеп бетергесез ул әниемә. Баламны да караучы бит ул минем. Шулай. Шул әниләребез, әле дә әниләребез бар инде, балалар карашырга исән сау булсыннар. Амин. Гүзәл. Менә шәхсән мин үзем сезне ихлас моң төркемендә җырлап йөрүче шәхес итәрәк хәтерлим әле. Мин сезне шундан белеп калдым. Менә ихлас моң һәм безнең бит инде Уфа шәһәрендә ихлас мәчете дә бар. Аларның берәр бәйләнеше бармы ул? Ничек дип әйтим, ихлас төркеме безнең булды. Без бик матур итеп эшләдек. Мәчеткә килгәндә Мөхәммәд хәзрәтне бик хөрмәт итәбез, бик яратабыз. Ихлас мәчете ачылган көнне ул безне шушы мәчеткә чакырган иде. Без инде үзебезнең националь костюмнарыбызны киеп, милли костюмнарыбызны киеп, барып чыгыш ясаган идек. Ихлас мәчете ачылган көнне. Ихлас төркеменең исеме ул мәчет ачылганга кадәр барлыкка килгән. Бәйлисем килми, әмма ләкин шушы мәчет Хамид Мөхәммәд хәзрәт безгә бик якын кешеләр диясем килә. Бик якын күңелебезгә. Ихласка килгәндә эшләдек. Әнвәр Нургалиев, Марат Шайбаков өчәүләп эшләп, аннан соң инде һәркемнең үз юлы аерылып китеп, һәркем үз юлы белән китте диясем килә. Аңлашылды. Менә аерылып киткәч, һәм тагын бер мөһим сораум бар иде минем. Менә хатын-кыз һәм сәхнә, хатын-кыз һәм эстрада ничек соң ул Гүзәл? Бик кыен. Рәхәт әйбер түгел. Ничек дип әйтим инде, гомумән ул бит инде шулай башта килгән, башта уй шундый, хатын-кыз булгач, ул өйдә булырга тиеш. Көндә эшкә барса да ул көндә кайтырга тиеш, көндә өйдә булырга тиеш, балаларны карарга тиеш, идән җуарга, пешерергә, шутласаң бармакта җитми, монда да җитми, монда да җитми. Шулай бит инде. Безнең ул профессия ничектер әзрәк шәхсән тормыш белән бит инде ул бик матур бармый диясем килә. Кайбер кеше аңлап бетми, шуның өчен кыенлыклар булды, әйтмим, булмады дип, әмма ләкин аңлаган кеше генә аңлыйдыр инде ул. Үземнең эшемне шулкадәр яратам, менә бүген көндә туктар, мин эшемне ташлыйм, өйдә утырыйм әле дип әйтәлем мин менә. Хоть әллә нәрсә булсын, нинди генә ни булса да, ничек дип әйтим, ничек кенә тормыш дип торсам да, шәхсән тормыш, бүтән тормышта бар бит дисәм дә, үземнең эшемне ташлый алмыйм. Чыннан да. Килер инде ул бер чак, все, җитте Гүзәл, әйдә инде. Мәктәп ашам. Җитте җырлап йөрмим дигән көннәр. Шундый бәлкем булыр инде, бүген түгел. Совместить менә ничектер кыенрак. Андый тормыш белән сәхнә тормышын. Гүзәл Әхмәтова бүген сәхнәдә ул
командалымы, командасыз кеше бер җырчы шәхси җырчы гынамы? Ничек? Ой, элек без зур командалар тотадырыйк. Ну, менә бу соңгы арада без инде Илшат Япаров белән бергә эшләдек. Безнең проект булды, Мәхәббәт күпере, аннан соң Йөрәк проекты белән эшләдек. Һәм инде без шушы проектны бетергә тиеш идек. Безнең концертлар белән апрель азагында, майның башында проектны тамамларга тиеш идек. Әмма ләкин шушы әлеге дә баягы коронавирус килеп чыгып, ковид, пандемиялар башланып, без проектыбызны мартта тамамладык. Концертларыбызны тыеп, bütün әйберләрне шулай нитеп, без шулай тамамладык. И бүгенге көндә әйтәсем килә, группаны тоту, төркемне тоту беренче дә тота алмыйм. Без бит артистлар үзебезнең эштән башка бүтән эшне күз алдына китерә алмыйбыз. Шуның өчен ул бит төркемне тоткачтан аларга эш бирергә кирәк. Әнчек эш бирәсең, түләргә кирәк, концертлар юк. Шуның өчен гастрольгә чыгып булмый. Шуның өчен берничек тә менә бу ситуациядә, бу көннәрдә диясем килә, төркемне тотып булмый. Ну, матур уйлар белән, өмет белән яшибез. Алла бирсә, бу чакларда үтеп китәр. Төркем дә булар, эшләрбез дә, гастрольләрбез дә булар. Халкыбыз үзебезнең, дип әйтим, үз өйрәнгән тормышларына кайтыр дигән өмет белән яшибез. Әлбәттә шулай инде. Барыбыз да шул өметтә, шул догада. Аңлашылды. Шуннан гүзәл. Менә мин сезгә карап торам да, мен барбыр менә хатын-кыз һәм эстрада темасына кагылып үттек бит инде. Эстрададагы хатын-кыз ул нинди характерлы кеше булырга тиеш? Әйтәлмим инде конкретик кына, менә шундый булырга тиеш дип әйтәлмим. Һәркемнең бит ул бит эстрададан гына тормый, ул бит һәркемнең үзеннән тора. Ул ничек тугансың син? Шулайсың. Йомшак күңелле кешеләр дә бар, каты күңелле кешеләр дә бар. Ну, эстрада, дөресен генә әйткәндә, йомшак күңелләрне, ничек дип әйтим, жәлләми. Бар бит ул менә шундый Инстаграмга килгәндә, кайбер артистларның кирип интервьюларын караганда әйткәндә комментарийлар укыйм. Ну, егылып китәрлек малай. Шул кадәр күңелгә тиярлек, рәнҗетердәй сүзләр язган кешеләр бар. Кайбер коллегаларымны жәлләп куям, ни хәл түзәләр икән дип. Белмим, миндә генә, мине инде аны әйткәне бар, миндә генә шундый әйбәт кешеләр җыелды микән соң инде. Бер дә шундый тәнкыйтьләгән, дидер, күңелгә тиярлек, рәнҗетер сүз язган кешеләр миндә юк. Хейтерлар димәк. Шуның өчен менә зур рәхмәтлемен үземнең тамашачыларга, гомумән Инстаграмда булган подписчикларыма. Шуның өчен әзрәк йомшак күңелле булсаң, ул теге кичермәскә дә мөмкин бит. Бар шундый кешеләр профессияларын ташлап, мин алай иттерә алмыйм, мин бу халыкның сүзен күтәрә алмыйм дип үзенә кул салырга да мөмкин кешеләр бар. Чыннан да. Шуның өчен тагын бер тапкыр әйтәсем килгән иде. Тамашачылар әйтер алдыннан, дидер комментарий языр алдыннан әзрәк нитсәгез иде, ничектер 2 тапкыр уйлап, 1 тапкыр әйтсәгез иде диясем килә. Кайбер чакны бит ул шундый әйберләр бар, күңел кителеп калырдай әйберләр язган, әйберләрне укыганым бар минем. Түссен генә кеше диясем килә. Сездә кешеләр, бездә кешеләр, шуның өчен әзрәк уйлабрак әйтсеннәр иде. Үземнекеләрне әйтмим, үземнең подписчиклардан әйтмим. Минекеләр белмим, идеаль. Гомумән әйтәсем килә. Әйе, миндә инде алар бик күп тә түгел диясем килә. Әмма ләкин менә кайбер артистларның карыйм, шундый подписчиклары бар чыннан да. Сездә кеше, алар да кеше, аларның үз юлы, сезнең үз юлыгыз. Сез бергә туры килгәнсез икән, аларга подписываться иткәнсез икән, бер-берегезне хөрмәт итеп, ничектер аңлап яшәсәк иде шушы дөньяларда. Менә бит күпме кеше хәзер үлде, шулай бит. Әйтәләр бит 3нче мировая война башланды инде коралсыз дип. Чыннан да шулай. Алда нәрсә торганын белмибез. Бер-беребезгә ихтирамлы булып яшәсәк иде. Бер-беребезне аңлашып. Кешелекле булып, бер-беребезне аңлый белеп. Шулай. Инде гүзәл менә шулай шундый яхшы теләкләрдән соң тагын бүгенге тапшыруыбызны карап утыручы тамашачыларыбызга да киләчәккә өмет бирердәй сүзләр әйтсәгезче. Безнең бит инде 2020 ел тышкан елы бит инде. Шуннан башланып китә какой-то ниндидер цикл. 12 еллык ничек ул башлана шулай була дип. Мин алай әйтәсем килми. Ну, дөнья булгач төрле хәлләр була, шулай бит. Булмаган вируслар да килеп чыга. Без инде ул свиной гриппларын да үткәрдек, птичий гриппларын да үткәрдек, шулай бит. Ну, менә мондый вируслар килеп чыкты. Алары да үтәр диясем килә. Булган кыенлыклар да Алла бирсә үтәр, тормышлар җайланыр. Әмма ләкин шушындый хәлләрдән соң бәлки үзебезнең кадеребезне белеп, бер-беребезнең кадерен белеп, тормышны яратып, тагын бер тапкыр тормышның кадерен белеп
яши башларыбыз кебек. Барыбер да шушы пандемиялар ниндидер үзгәртеш кертер кебек миңа. Дөньяларыбыз имин булып, җырдан калмаска иде. Җырлап, сезнең белән концертларда аралашып, кочаклашып, наконец-то. Чынлап, күрешеп, менә шулай иттереп күзгә күз карашып, сөйләшеп, җырлыйсы килә. Шундый чакларда, Алла бирса, булыр дөньяларыбыз имин булып, үзебез исән сау булып, яшәргә генә язсын. Амин, шулай булсын. Кадерле тамашачылар, бүгенге кунагыбыз Башкортстанның от казанган артисткасы Гүзәл Әхмәтова. Тапшыруыбыз сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Гүзәл сәхнәдә нинди бар, тормышта да шундыймын ди. Һәм бүгенге тапшыру да ихлас булды кебек, шулай бит. Рәхмәт безнең белән булганыгызга. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.